Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Без бүген 17 гасыр татар шагыйре Мәүлә Колыйның тормышын, иҗатын өйрәнүгә һәм истәлеген мәңгеләштерүгә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең матбугат конференциясе интернетта Татар информ сайтында онлайн трансляция бара. Ул сакланачак, кызыксынган кеше аны яңадан кабат кирип карый ала. Хәзер спикерлар белән таныштырып үтәм, аннары сорауларга күчербез. Борханов Альберт Әхмәтҗан улы, Татарстан Татар төбәкчеләр оешмасы рәисе, Бөтендөнья Татар конгрессының төбәкчеләр белән эшләү комитеты җитәкчесе, профессор. Хабибуллин Альберт Валерьевич, Петрач районы башкарма комитеты җитәкчесе. Шамсетдинов Миңнур Хамит улы, Петрач районының Чыты авылы мәдәният йорты директоры, муниципаль берәмлек депутаты, блогер. Сергузина Айгөл Илгизәр кызы, Петрач районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары ярдәмчесе. Белгәнебезчә, 1 апрельдә Петрачта зур фәнни конференция Мәүлә Колыйга багышланган. Альберт Әхмәтҗанович, менә шушы конференция турында сөйләп китсәгез иде. Киттеләр, мен үзем инде галим, беренчедән археолог, тарихчы, көнчыгыш белгече. Ләкин соңгы елларда шулай килеп чыкты, мен күбрәк төбәк тарихы һәм авылда яшәүче тарихчылар инде безнең краеведлар белән эшләргә туры килде. Но мин ул кызганмыйм, чөнки бик зур файдалы эш булды. 15 елдан Бөтендөнья Татар конгрессында эшләгән бу юнәлеш бик алга барып китте. Хәзер әйтеп китәсем килә, безнең Татарстанда бик актив төбәкчеләр аркылы һәм галимнәр берләшеп зур чаралар үткәрәләр. Без 6 форум үткәрдек, төрле төбәкләрдә, Казанда 2, Уфада 2, һәм Сибирдә, Омск, Томск һәм Свердловскида. Менә Алла бирсә, быел без апрельдә үткәргә тиешек, ләкин сентябрьгә күчердек. Булачак Урал форумы, ул Свердлов өлкәсендә, Пермдә 300 еллыгына, һәм Чиләбе өлкәсендә, Башкортстан белән булачак ул инде десант шикелле. Ул 1100 еллык исламны кабул иткән багышланган конгрессның 30 еллыгына һәм Россиядә халыкларның мирасы һәм Татарстанда цифровизация, дип әйтәбез, цифрлаштыру елына багышланган чараларга туры килә. Беренче әйтеп китәсем килә, безнең төбәкчеләрнең эшләре һәм беренче зур конференциялар, безнең бер юнәлеш конференция. Без 2 юнәлештә зур эшлибез. Беренчедән бу авыллар һәм торак урыннарның тарихын өйрәнәбез. Икенчесеннән бу шәхесләрнең, безнең татар шәхесләренең тормышын, яшәү рәвешен, иҗатын һәм мирасын һәм аларны мәңгеләштерү буенча күп эшләр. Былтыр инде беләсез, Муса Җәлилгә 2 һәйкәл куелды Екатеринбургта һәм 9-нда рәсми рәвештә ачылачак Серов шәһәрендә. Шул эш алып барыла, бик күп бу юнәлештә. Шуның өчен әйтеп китәсем килә, беренче зур төбәкчеләрнең конференциясе без Рустам Нургаевич Миннеханов белән 95 елда үткәргән, аның китабы миндә сакланган, Казан артына багышланды. Бу китап хәзер бик редкий экземпляр. Шул эшне без алып барабыз, бик матур гына. Бу эшне менә Казан артында соңгы елларда мондый нәрсәләр булмады. Көнчыгыш Татарстанда һәм Кама артында, аръягында бик матур конференция үтеп торды һәм читтә. Быел инде Петрач районының җитәкчесе Кашапов Илһам Миннехан улы бу традицияны яңадан күтәрде дип әйтсәм дөрес булыр. Чөнки главаның инде һәр районның главасының инициативасы һәм аның командасы ничек эшләр алып бара, шул килеп тә чыга. Менә шуның өчен Петрачта инде тәкъдимендә Татмедиада бик актив җитәкчесе менен белән эшли. Хәзер Дәүләт Советы һәм Конгресста моңа берләшеп без бу эшне алып барабыз төбәкчеләр һәм галимнәр белән. Менә әйтеп китәсем килә, без инде 9 декабрьдә Петрачта беренче тапкыр республика рәвешендә үткәрдек конференция Миша елгасының тарихына багышланган. Миңа тәкъдим белән чыккач, Илһам әфәнде ул әйтте, без Мәүлә Колый безнең якташ, Чыты авылында туып үскәнендә фикерләр төрлечә бар. Аңа карамастан да моны Петрач районы моны күтәрү бик зур файда дип уйлыйм, чөнки татар халкын шәхесләр аркылы таный башка милләтләрдә һәм үзебездә. Безнең чөнки әле халык күбесе күп кешеләрне белми, ләкин төбәкчеләр эшләү эшләре бик зур эшләнә. Менә мин шуның өчен монда килгәч, беренче чиратта карап чыктым авылларны. Шәли авылы бик борынгы һәм иң зур татар авылы Татарстанда.
Чите авылы тарихи авыл һәм Күне авылы анда һәм башка авыллар Питрәч үзе дә бик кызык. Анда татарлардан башка руслар һәм керәшен татарлары яшәсә дә, ләкин бу район бик кызыклы, шуның өчен моны дини аркылы гына үткәрү дөрес булмас дип мин җитәкчеләргә әйттем. Чөнки бу кемгә без башлаган Мәүлә Кулый, ул 17-нче гасырда безнең мондый зур кешеләр бик күп түгел, 17-нче гасырда яшәгән, бик авыр чорда. Һәм ул вакытта инде сез беләсез, безнең татарларның көнбатыш татарлары без мишәр дип әйтәбез. Алар ул вакытта Россия дәүләте белән берләшеп үзләре уния төзегәннәр. Һәм аларның күп алар яктан дворяннар чыккан. Алар Россия дәүләтен бик шуның өчен Казанны алганда аларда катнашкан. Аның сәбәбе бар, анысы башка сорау. Һәм Петр Первыйның апасын Софияны алар ярдәм итеп властька китерергә әйткәннәр, ләкин ул килеп чыкмагач Петр Первый аларны куа башлаган, чукындыра һәм җирләрен алып татарларны инде гарипкә әйләндерә башлый, күбесе Себергә, Уралга качып китә. Менә Мәүлә Кулый нигә чын беренчедән бу зур кеше, бөек, бу дин әһле дип әйтергә була, богослов дип. Икенче яктан бу философ, фәлсәфи, аның китаплары суфи ягы. Икенчедән аның шигырьләре формасы хикмәтләр дип әйтелә, бик кызганда. Игенчелек, исән саулык, хатын кызның тормышы, халыкның тормышы, милләтнең тормышы, фикерләр бик күп менә бу китапларында аның бар. Бу инде аның тарихы галимнәр өйрәнсә дә, ләкин бик әле таралып бетмәгән, күп китапларда түгел. Ике китап бар, шуның темасы буенча менә бу чыккан дәүләтченең бу китап чыгарга тиешле 2010 елда чыккан Башкортстанда. Шуның өчен без алардан рөхсәт алып, аны яңадан тиражын зурайтып 400 экземпляр чыгарды бу конференцияга. Менә артында язылган монда конференция башлап. Бу конференциянең исеме булай инде. Ике телдә дә әйтәм, берсе инде русчада әйтеп китәм, «Человек и природа бассейна реки Мёша в Пестричинском заказании и историческом развитии». Ике катлаулы булды, нокта монда. Уроженец Пестричинским земли Мәүлә Кулый, жизнь, деятельность, наследие его вклад в духовно-культурную жизнь татарского народа. Икенче Питрәч фәнни төбәк тарихларының укулары. Бу инде әйтеп киттем 1100 еллыкка багышланган ислам динен кабул итү безнең ата-бабалар Идел Уралда 30 еллык конгресска мәдәни мирас Россия халыкларының һәм цифровизация. Шуннан әйтеп китәргә кирәк, Питрәч районында 222-24 елда бик зур программа кабул ителгән. Ул программа алда районның мирасын өйрәнү. Шуның буенча менә бу эштә барыла. Һәм монда Айгөл һәм җитәкче Альберт әфәнде әйтеп китәрләр, районда программа кабул ителгән һәм алар берничә нәрсә эшләргә уйлыйлар. Мәчет турында, Шәлидә, Чита авылында менә монда вәкиле бар авылның. Шуннан соң Стелла, Набережныйның турдалары үзләре әйтерләр. Шуның өчен бу фән ягында мин инде килештем ярдәм итәргә. Без 9 декабрьдә үткәргән беренче конференцияда җитәкчегә әйттем, без Мәүлә Кулыйны гына өйрәнеп эш бармаячак, безгә кирәк Питрәчнең тарихы. Питрәч Казанга якын булса да, Казан артында булса да, Миша елга буе әле тарихы, археология, эпиграфика, архитектура һәйкәлләре, архив материаллары, авыл тарихы, шуннан соң шәхесләр тарихы өйрәнелгән. Шуның өчен без моны әле генә күптән түгел генә әзерләп беттек, чыгып бетерми. Шушы көндә дә чыгачак, махсус җыентык 420 битлек җыентык менә рәсеме шул китапның тышкылай булачак. Хәзер типография тапшырылды. Менә бу китапның исеме шулай ике телдә чыгачак. Монда бик матур материаллар бик кертте. Беренче без монда 6 раздел була. Беренче разделда булачак biz инде бирәбез гомумән тарихны, татар тарихы һәм Питрәч. Аның тарихы буенча икенчесе юнәлеш безнең табигать һәм кеше төрле проблемалар буенча. Өченче авыллар тарихы, дүртенчесе шәхесләрнең Питрәч и зур раздел безнең булачак Мәүлә Кулыйның тормышы, иҗаты һәм мирасы һәм аның мәңгеләштерү. Иң соңгы бүлек безнең анда музейлар, мәктәптә укыту,
төбәкчеләр тарихы шул һәм без приложение итеп күп материалларны керттек. Мәсәлән, Чите авылының һәм Шәле авылының халыкның собраниеда нинди тәкъдимнәр керткән, резолюциялар керәчәк, башка элек булган материаллар. Без күп итеп анда элек чыккан газеттәге материалларны бөтенесен җыеп, әле 9-нда бик матур гына үткәрдек конференция, Татар-Информ да булды, Мәдәни җомгада һәм башка газетлар. Менә хәзер инде без иртәгә безнең гафу итегез әйтеп бетерәм дә сезгә сүз бирәм, тынычлап утырым шуннан. Безнең инде зал 8 секция була конференцияда. Иртәгә сәгать 9-да без барып җитеп, анда конференция башлыйбыз. 8 секция эшли. 8 секцияга килгән безнең 12 регионнан галимнәр һәм төбәкчеләр. Россиядән Кемерово, Мәскәү, Омск өлкәсе, Башкортстан, Киров өлкәсе, Удмуртия, Марий-Эл һәм Татарстанның 24 төбәге һәм шәһәрләреннән килгән галимнәр. Безнең инде 100-га 50-гә якын докладчиклар заявка бирделәр. Шуларның 120-се килсә бик шәп була, шулай дип уйлыйм, күбрәк тә булыр дип әле бүген шалтырата башладылар. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, безнең обедтан соң без пленар утырыш үткәрәбез, анда глава инде үзе була Марат Готович, Конгресстан Данис Фанич план буенча безнең Шакиров, һәм ике академик Тагиров, Хатип Миннегулов, һәм зур-зур кешеләр анда катнаша. Шуннан соң инде безнең анда резолюциялар кабул итәбез, халыкның сөйләшче секцияләрнең отчетлары булачак, һәм авыллар буенча без экскурсия үтәбез. Чите авылында Петрячкә кирип чыгачакбыз. Бу безнең конференция була Шигали авылында, яңа Шигали авылында. Анда яңа колледж бар, лицей Прогресс дигән. Шуның бик зур бинасында бик матур ул Шаляпин 4 дигән адрес буенча 9-да сәгать башлана. Ләкин иртән монда администрация җитәкчеләре әйтеп китәчәк, алар инде безнең мөфти Марат Готович һәм башка вәкилләр, зур дәүләт кешеләре барып безнең оештыру эшләре алып бара. Монда капсула куячаклар, алар сөйләр, монда мәчетнең исемен алыштыралар, набережныйдан дипломнар, алар үзләре карап чыгалар һәм безгә сәгать 12-дә безгә кушылып, безнең белән бергә эшне алып бара. Менә кыскача әйткәндә, шул нәрсә менә безнең менә әле милли библиотека Мардановның китабы чыгачак, Мәүлә Кулыга багышланган аның поэмалары дигән 3 китап безнең әзер. 4-нчесе менә планда. Алла бирсә, без әле бер Миша буе тарихы буенча китап әзерләп, бераз күп нәрсәне өлгермәдек. Ләкин әйтәсем килә, безнең менә бу Питрәч Татарстан өчен бик зур этәргеч булачак бу конференция. Безнең башка регионнарда быел зур мероприятиялар Пензада була. Шуннан соң Алла бирсә, без 7-8 июньдә үткәрәчәк без Касым шәһәрендә анда һәйкәл куярга тиешләр Сөембикәгә һәм зур международный бөтенләй конференция. Мин аның белән үзем шөгыльләнәм. Регионнарда менә балалар белән фестивальләр һәм конкурслар үткәргән, китаплар. Әле күптән түгел генә Кемеровда катнаша кичә мин бүләк иттем главага. Әнвәр хәзрәт Кемеровда үзе Мордовиядан чыгып үскән, менә мондый матур китабын чыгарды. Шундый безнең әле иртәгәләрендә тәкъдим итәчәкләр. Менә кыскача шуны әйтеп киттем. Хәзер инде башкалар сөйләр дип уйлыйм конкретно. Рахмат, Альберт Ахмедович. Альберт Валерьевич, что вы ожидаете по итогам конференции и вообще, что делается в Пестричинском районе для увековечения памяти Мавля Калаи? Добрый день, уважаемые коллеги. На самом деле, вот Альберт Ахмеджанович очень, мне кажется, подробно и хорошо все изложил. Вот Пестричинский район, он очень действительно такой многогранный, очень много выдающихся людей в нем проживали, родились. Вот, поэтому считаю, что вот до этого мы очень много работы провели в увековечению памяти Петра Гаврилова, то есть чтобы все знали, откуда он, какой он подвиг совершил, как вообще этот человек стал таким, каким он был. Сейчас вот Мавля Калаи, мы тоже, это наш земляк, поэтому мы считаем, что надо приложить все усилия для того, чтобы тоже об этом человеке знали, поэтому проводятся эти пресс- и конференции вот сегодняшние, и вот эти все мероприятия, которые мы там планируем провести. Дальше вот расскажем.
что и, да, правильно было сказано, и капсулу хотим заложить, камень, и мечеть его именем назвать, и парк мы планируем на берегу Мёши разбить, тоже в честь этого человека. Поэтому очень многое будет сделано, у нас большие амбициозные планы, поэтому считаем, что вот эти конференции, они как раз-таки позволят раскрыть этого человека, заняться историей, заняться вот изучением, что он, кем он был, каким он был, что творил. Поэтому я думаю, что это вот, спасибо большое, конечно, поддержке Альберта Ахмедзяновича, он очень много вкладывает в это мероприятие и своего времени, своей души, не жалеет сил и нас чему-то учит. Поэтому я считаю, что это очень нужное на сегодняшний день мероприятие. И, конечно же, для Пестрящинского района это тоже своего рода бренд, будем так говорить. Может быть, как-то оно сказано так, да. То есть его узнаваемость, то, что такие просветители жили в Пестрецах, оставили свой след. Это, конечно, и мы очень рассчитываем, что и очень много будет к нам и исследователей, и туристов, которые захотят пройтись по тем местам, где такие великие люди жили. Поэтому я считаю, что это вот очень нужное на сегодняшний день мероприятие. Спасибо. Большое спасибо. Миннур Хамитович, Шета ауылында хәлләр ничегрәк, анда нинди эшләр башкарыла? Гомумән халык беләме Мәүлә Кылыйны? Hayırlı günler barыгызга да. Петрящ районы Шета авылы ул табигатьнең иң матур урыны Миша буена урнашкан. Бу эшләр башланып киткәнче былтыр яз айларында мин уйлап бирдем дә, чөнки без мәктәптә укганда 9 класс әдәбиятында Хатип абый Миннугуловның Мәүлә Кылый турында, Мәүлә Кылыйның тормышы турында бүлеге бар иде. Без моны укыдык, ул мәктәп программасында гына булды. Шуннан соң яны турында кеше дә телгә алып сөйләгәнен башка җирдә дә кулланылганын күрмәдем. Шул күңелгә кирип калган әйбер миңа әлегә кадәр күңелгә тың бирмәде. Әйтәм, ник менә күп җирләрдә йөргәч күрәм, һәр авыл районда диярлек бөтен авылда булмаса шундый кешеләр туган, шундый кешеләр чыккан, шуның белән горурланалар. Шул дип яшиләр, аның исеме белән мәктәпләр, мәдәният йортлары, мәчетләр һәм башка урам исемнәре йөри. Мин моны милләт өчен, авыл өчен дип янып йөри торган патриотик кеше буларак, мин моны читтә калам. Исеме дә кыскача гына тарихы да язылса, бу бигрәк тә авыл өчен, гомумән район өчен горурлык дип санадым да мин. Бер-ике кешегә әйтеп, яшьләргә мөрәҗәгать итеп, мин үземнең финансыга авылны кергәндә стил ясарга булдым. Яздырып, без аны былтыр эшләп бетерә алмадык, көздән эшләп калдырдык, каркасларны эшләп калдырып, тышлап эшен бетердек дигән. Менә быел язуларын яздырып, рәхим итегез, шушындый авыл, шушындый кеше чыккан дип яздырып, бизәкләр белән эшләргә ирештек. Кичә генә бу без эшне тәмамлап бетерә алдык. Чөнки менә конференция алдыннан бу бик матур әйбер дип саныйм. Менә мин изге ният белән шушы башлаган эшне Аллаһ Тәгалә ишеткән, күрәсең, район, гомумән республика түгел, Россия күләмендәге шундый берне кузгату, мин моңа бик сөендем, горурландым, чөнки моның башында бәлки минем ниятләгән уемда зур өлешем бардыр дип уйладым. Бу хәзер киләчәктә районның, авылның данын тагы да күтәрәчәк, чөнки хәзер беләсез, авыллар кимүгә, бетүгә бара, мәктәпләр бетүгә бара. Менә шундый язучы, фәлсәфи язучы, шагыйрь, дин белгеченең бездән тууы һәм аның исемен мәңгеләштерү ул бик зур файда. Чөнки беренчедән әйтеп киттеләр, менә безнең авылыбызның мәчетенә аның исеме биреләчәк, авылда парк ачылачак, киләчәктә аның музеен булдыру дип планда тора. Әле бу бары безнең авылда гына эшләнә торган эшләр булып санала, райондан түгел. Безнең мәчетнең тарихы да бик борынгы. Безнең мәчетнең, моңа кадәр салынган мәчетнең Әҗимовлар Муртаза һәм аның улы Әҗимовлар Казандагы мәчетне күчереп алып 1886 елда нәкъ менә Шета авылына урнаштыралар. Ул анда 1939 елга кадәр хезмәт итә. Соңыннан ул амбар, склад булып санала. Анда кулланылмый, укырга кирмиләр, йөрмиләр инде. Барлыгы авылда 3 мәчет була. Мәчетләрнең манараларын кистерү, дингә каршы чыгу заманнарында
калган мәчетләрне кистергәндә, нәкъ менә бу күчереп кайтардыган әҗем мәчетенең минем әбиемнең әбисе Идрис кызы Кырманбикә халык белән чыгып, җыелып, сәнәктәр ниләр белән каршы чыгып, бу мәчетне алып калалар. Бу тагы бер горурлык дип саныйм. Һәм шул мәчет шуннан калып, манарасын кисермичә 1989 елның 6 октябрына кадәр урынында тора бирә. Ул безнең Украинада гына, мин әле укырга кирмәгәнем, әле дә хәтерлим, аның манарасы үзе вакытта җитеп төнлә белән ауды. Ул аугач менә 1990 елның июль-сентябрь айларында ул вакытта колхоз рәисе булган Ленин байрагы колхоз лидеры Асхат Санатолович аны авылыбыздан чыккан Татарстан атказган урманчысы Галәми абыйның ярдәме белән ул агачларын биреп, күрше балык бисәсе районы Шукай авылыннан эшчеләр китертеп, менә шушы мәчетне аякка бастыралар. Аңа менә 30 еллыгын тоже без үзенә күрә искә алып үткән идек. Менә 32 ел булды ул мәчеткә. Нәкъ шул урында шушы мәчет салынды. Менә хәзер шул мәчеткә Мәүлә Колыйның исеме биреләчәк, Алла бирсә иртәчәк ул. Рәхмәт. Айгөл Илгизаровна, сезгә бирелә. Тагын нинди чаралар үткәреләчәк Питрәш районында? Сезне Питрәш районы башкарма комитеты һәм Питрәш районы советы исеменнән сәламлыйм. Берничә сүз. Хәзерге вакытта Питрәш районында тормышка ашырыласы проектлар турында һәм киләчәктә буласы проектлар турында сөйләп китим. Инде әйткәнебезчә, иртәгә 1 апрель көнне бөтен Россия күләмендә бөтен Россия фәнни гамәли тарихи туган якны өйрәнүчеләр конференциясе булачак. Бу турыда инде Альберт Ахмеджанович тулы әйтеп китте. Киләсе проектлар ул Чыты авылында иртәгә шулай ук Мәүлә Колый исемендәге исемен мәчеткә кушу күздә тотыла. Стеллага нигез салынуда иртәгә программага кертелгән. Стелланың озынлыгы 6 метр булырга тиеш. Шул проектлар безнең бар инде. Киләсе проектлар ул краеведческий музей ачу, шулай ук күздә тотыла. Мәүлә Колый исемендәге парк Питрәш районында шуны барлыкка китерү шулай ук күздә тотыла. Һәм хәзерге вакытта масса күләм мәгълүмат чаралары аша Мәүлә Колыйның хикмәтләреннән үзекләрне без слоган буларак алып, инде халыкка җиткерә башладык. Шулай ук Яңа Шыгали авылында инде балаларның күз алдында тор өчен дип стендларда да Мәүлә Колыйның хикмәтләреннән үзекләрне слоган буларак урнаштырдык. Мәсәлән, сезгә бер хикмәтеннән үзекне слоган буларак укып китәсем килә. Игенчелек хуш һөнәр хаккыларына гыйззәт хөрмәт бардыр монда, белер булсаң. Бу татар варианты. Русча варианты. Земледелие достойнее нет ремесла. Ты займись им, снищешь сегодня почет. Менә шундый хикмәтләреннән алынган үзекләрне халыкка җиткерү мөгаен рухи байлыкны арттырырга итерер. Рухи яктан алда булыйк, бердәм булыйк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Уважаемые коллеги, есть ли вопросы? Сораулар Қошағыз микрофон. Районнар белән 95 елдан эшлим. Бүген әйтеп китәсем килә, безнең главаларның арасында да төрлесе бар. Берсе бик тарихны ярата, китаплар чыгарырга әйтә. Мин менә күп беренче район әйтеп китәсем килә. Кайсылары менә тарихта минем үземнең фикердә калды, йөрәктә калды. Бу беренчедән Рөстәм Нургалиевич Миннеханов. Без чыгардык беренче китап Биектауда. Менә бу китаптан башланды. Төбәкчеләрнең негезен салучы Миннеханов Рөстәм Нургалиевич дип әйтсәм дөрес була. Икенче глава хәзер эшләми ул. Әле күптән түгел очраштык. Үзенең районында эшләп йөри. Яшел Үзән районында Зиннатуллин Равил әфәнде. Ул менә бик зур дип әйтәсем килә шундый главаларның арасында. Шуннан Марсизов Фарич Шайдулин Азнахайда 5 конференция үткәрде. Ул күбрәк тә безнең план буенча Сабантуйлар. Фаттах Венгел Наваповичны әйтәсем килә. Шуннан Дәүләтшин Фердинанд Митхатович ул Әлкидә вакытында хәзер Чермешәндә тоже шундый кызыклар. Андай потом Мөслимдә эшләүче әле хәзер Чал Түбән Камага күчкән безнең Сабантуй бултын үткәрдек глава Хамзин
Рамиль Хамзович ул инде бик матур эшләр менә шуларны алар җитәрлек андый главаларны әйтеп китәсез менә булар хәзер Кашапов Илхам мин шул группага кертеләм чөнки бу актив главалар күп районнарда безнең проектлар бар мәсәлән Күкмарада һәм башка да алар сөйләүдән башка тукталдылар андыйлар калды менә 750 Күкмарны моны үткәргә барый без эшләгән эшләр күп булды ләкин менә главалардан күп нәрсә тора нинтик җитәкчеләр менә Рөстәм Нургалич правительство шулай актив үзе Birinci bulup bana minanga bir güne kirdim ana bu kitapta gitti işte gitti. Kazan artayla biz tutalgani mana hazır ana Kaşapov ko'tarib yangadan Kazan artına koytırga bula işlerge bula. Künçüğüş Tatarstan'dan jingilrek işlev. Şundan min rayonlarga kelgende glavalarga sırası aytıp koyam. Mana 4 narsani bilirge tiyişiz. Birinçiden bizning millet yaşağı için 4 narsa kerak. İlavulığızını rayonunu ko'tarib için. Birinçiden tarixni biluv. Tarixni bilsəgiz millet yo'qolmaydi. Tilini de yo'qoltirga bula. Tarixni bilse rayonun kileceği var. Şunun için min İlham Efendi'ye birinci şiratta ettim. Mevla kulunu biz kendisinden biliriz. Lakin tarihten başlayıp vasıtan, nigizden gidecek. O Mevla kulu da şul tarihini. Çünkü bana biz içindeki şey ettim de brend, çınapta brend. Bana Müslüm rayonunda min kilip müziği tüzüdük. Hazır Müslüm'ün rayonunun müziği brend. Bunların karı Mevla kulu brend bulacak. Bunun dinlesiler. Bana aytıp gitere Mevla kulunu etkende ул бит әле аны һәр иштирәк авылында да яшәгән ул Лениногорскида һәм башканың да күтәргә Зәй Каратайда. Ул тарихи урыннар аның өчен. Хәзер Нақип дигән безнең менә иртәгә катнаша чаллыдан бер төбәкче Гафиятов. Ул бик кызык архив материал 17-16 гасыр 17-18 Мәвлү кулның юлын тапкан, ничек йөргән, кайда яшәгән. Ул бик кызык доклады булачак. Менә бу беренче тарихны белү район. Икенчесе бу Jirni siyu, jirni işkertu, jirde yaşavga, jirni satmu, satmaska kirek, jir kalırga tiş. Meskevge de başka oligarklara jirni satmayışa, bu bizning jir. Şunun için privatizatsiya vaxtında jirni saklarga kirek, kamını işkertirge. Şunun için bizning nege Tatarlar, dvaryanlar da beytalar jirni saklagana. Üçüncüsü su. Hazır su nersesi problemi, çista su. Kuller, yılgalar, nige her millet menemesi, başkırtlar kul yanında yaşar gerdi. Tatarlar hem Ruslar yılga boyunda. Mene, и dörtüncüsü bu человеческий фактор, то есть кадры решает. Районда кадрлар болса, яшьләр кайтсалар, бу регионның яшәү урыннары менә шуны 4 нәрсәне әйтеп китәсем килә ул бөтен Татарстанга. Шуның өчен безнең нигә Татарстан Башкортстан һәм башка регионнан чагыштырырга нигә более-менее стабильно яшәйбез? Төрле безнең дә проблема бар. Чөнки безнең җитәкчеләр монда туып үскәннәр, аңлыйлар. Беренче президент та Рөстәм Нургалиевич та алар моннан китәсе дә килми, Мәскәү аларны күпме чакырып карады. Халык белән нинди генә хаталары булса да, нинди плюслары булса да, ләкин алар монда яшиләр, моннан китмәячәк. Шуның өчен җирне эшкәртәләр, җирне аңлыйлар, йөреп чыгалар, вертолетларда иген утыртканда да, игенне җыйганда да алар бөтен нәрсәне беләләр. Әйтмәйм, бөтен җирдә безнең проблемалар Татарстанда да җитәрлек, аны төзәтергә була. Ну, ләкин безнең җитәкчеләр монда яшиләр, монда. Шуның өчен безнең перспективный главалар бар, алар менә җитәкче урыннарны алсалар, безнең эшләрдә алга бара. Бу мәгариф системасында да булырга тиеш, бу мәдәнияттә дә һәм башка юнәлешләрдә. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын бармы өстәүләр? Ғавойты шуның айтып күтәсем килә. Менә Альберт абый әйтте, кадрлар авылның үсешләп. Менә бу һәм Мәүлә Кулайның ни исемендә мәңгеләштерү ул шуларның берсе дә булып тора. Чөнки авыл хәзер авылга берничә туристик маршрут булдырыла. Әлбәттә кунаклар килә. Кызыксынып Мишә буена урнашкач матур табигатьтә җирдә үй алучылар, җир алып йорт салучылар да булачак. Иманым Камил моннан күптән чыгып киткән авылдашлар да яңадан туган җирләренә кайтырлар дип, чөнки кайсыларының өйләре буш тора, кайсылар өйләрен сатып, тагын кулдан кулга сатылып торган кешеләр бар, буш урыннарда торган кешеләр бар. Башка җирдәге кешеләр дә безнең авылга кайткач, Казаннан 50 генә чакрым, Мишә буе, су буе матур табигать урында булгач, газы, юлы бар. Үзебезнең авыл кешеләре дә кайтыр дип ышанам. Бүгенге көндә безнең авылда 322 хуҗалык, 533 кеше яши. Мин моны кичкенә дип әйтмим. Мәктәбе бар, мәдәният йорты, яңа ФАП, авыл советы, менә булар мин санап киткән почта бүлекчәсе. Булар барысы да соңгы 5 ел эчендә өлешчәме капиталь ремонтка кергән объектлар. Шундый яңа объектлар булганда кешене татып тора торган инфраструктура булганда кеше тартлагына, киләгенә, эшне, хезмәтне сөйгән кеше әлбәттә. Авылның тарихы әйтеп киткәнчә бик бай.
Менә аның безнең авылның тарихы Казан ханлыгын Явыз Иван гаскәрләре яулап алган чорга барып тоташа. Шул вакытта көчләп христиан динен кертү көчләп чукындыру вакытында динне саклап калу, авылны саклап калу ниятеннән безнең авыл халкы чытырманлыклар арасына кереп, шунда үзенең яшәешен, тормышын дәвам итә. Моңа кадәр булган авыл хәзерге урыннан 1-2 километр гына чакрым читтә генә, аның урынында дәлил булып бер иске кабердә бар, аны әле яз көне генә килеп, үткән яз гына килеп бик күп бер төркем галимнәр карап тикшереп киттеләр. Бик борынгы галим, аны безнең авыл халкы хан кызы кабер дип йөри. Шулай ук яр эшләп барган саен, мин анда еш булам, халыкны күрсәтергә барган бар. Кешенең күренеп тора баш, гәүдә сөякләренең ел саен яр эшләгәч күренә. Күрәсең, анда авыл булгач аның зираттары шунда булган, чыгып күренеп бара дип әйтәм. Урын яңа аңа шардуганнар куеп билетеп алынган. Аны без карап саклап торабыз. Аңа иске зират урыны дигән тамгада куйдык. Гомумән алганда шул авылның киләчәге бар, иманым камил. Бигрәк тә менә буйнасын ул булыр. Авыл өметле, яшьләр өметле. Biz de karamazsak, bizden kilesi buğun, biz onu devam etsek, Albert abi dürüst etti, ütkenen bilmegen halkının kileşegi yok. Biz bilsek, biz şunu öğrensek, kilesek buğun kadar bağlarımızı da tararsak, avul bitmez, avul yaşar, ola bilse. Мен кыскана бер сөз өстөп кетейин, унутпасмын. Әле без конференцияга әзерләдек 3-нче номер безнең Мирас журналын, махсус анда бүтән тарих бирелгән. 3-нче номерында килеп алар эшләделәр. Мин нәрсә әйтәсем, мин анда минем мәкаләм бар, Петряч археологиясы дип әйтелә. Ул материаллар күбесе керәчәк китапларга. Мин нәрсә әйтәм, Петряч районы менә якын булса да Казанга, Мишә буенда бик без мәсәлән Мишә буенда Теләчедә һәм балык бистәсендә Лайышта һәм Сабадали күп эшләр өйрәнелде, ләкин Петряч торып калды. Галимнәр бик аз эшләде, ләкин аңа карамастан да әйтәсем килә, безнең менә китапларда булачак статьялар. Анда күп табылган, во-первых, нумизматик материалы, татар акчалары, урта гасыр, Алтын Урда, Казан ханлыгы чоры һәм рус Иван Грозный вакытындагы акчалар күп табылды. Минең коллегалар Степанов, безнең руслар булса да, безнең белән бергә эшләр, татар төбәкчеләр, Бугарчокларның статьялары бик матур чыга. Менә хәзер Алексеев дигән аппарат президенты эшләүче бер кандидат наук бар. Ул да Ливон сугышында катнашкан татарлар китергән акчаларны да бастырабыз. Бик кызык. Һәм археология һәйкәлләре күбесе өйрәнелмәгән, ләкин бик кызык материаллар бар. Аларны Алтын Урда чоры бик көчле, Казан ханлыгыларыбызга өйрәнү кирәк, һәм рус чоры да. Шуннан соң әйтеп кирәк, кабер ташлары буенча анда берничә зур авыллар бар. Татхадяшылы бит Тауилеме, Татар Таулинда һәм анда бик матур ташлар сакланалар. Нырса авылында да бар, Теләч районында, бик Саба районында да мин вакытында өйрәндем. Бик кызык бер ташлар аларны вакытында Гарун Юсупов 50-нче елларда өйрәнде. Соңра әле генә башлады яли җегетләр эшли. Ләкин бездә җыелган материал яңадан монда төбәк безгә экспедиция төзеп, яңадан бүтән материалны җыеп, яңа китап чыгара кирәк. Һәм өченчесе монда архитектура һәйкәлләре дә саклау. Шуның арасында әйтеп китәсең, Шәли авылындагы борынгы бик матур мәчет бар. Тем более әйтеп китәргә, шул авылдан чыккан безнең Ганитин хәзрәт мөфти Мәскәүдә яшәүче Равил хәзрәт, ул шул авылдан, ул бик ул да игътибар итәргә тиеш аңа. Һәм анда тарихи урыннар күп, әйтергә кирәк. Һәм архив материаллары өйрәнелмәгән. Шуның өчен Петряч районында әле тарихны өйрәнергә кирәк. Һәм әле әйтәсем килә, әле менә башлаганда әле главаларда күбесе аңлап бетмәй, әкренләп алар менә конференциядан соң уянып башкача уйлый башлыйлар. Әле без күптән түгел генә бик озак беренче тапкырларның опытлары юк дәрәҗәсе, күп нәрсәне аңлатырга туры килде. Алар хупладылар, бәхәстә булып алды, ләкин без бүтән нәрсәне уйладык. Менә мәсәлән экскурсия турында, мен вакыт җитмәй, конечно, экскурсия үткәрергә кирәк, авылларны күрсәтергә. Читтән килгән кешеләр карап, менә миңа сорыйлар, нәрсә ул Чита? Чита бар шәһәр. Амында Чита дигән авыл, татарча Чита дип язалар. Нәрсә без күреп кайтасыбыз килә бу авыл? Нинди авыл? Мәүлә кулы бит анда туып үскән. Икенчедән, Петряч, Пестрица ике төрле. Пестричинский фабриканы беләләр, теге куриный, теге тавыкларның. Бу нәрсә? Күрәсебез килә, беләсебез. Алар музейлары бик баянда авылда. Һәм конь, нинди конь ул? Күн түгел, нигә алай? Менә шундый сорауларны бирә халык. Кызыксыналар, менә Кемеровдан килгән Аширов менә бүген генә әйтә. Мин аны бөтөрәсендә карап, дуга укып кайтам да һәм Кемеровда, Мордовияда намаз укып, Петрячның җире, что бай яшәсен,
Şunun işlerге mana şunday kızık narsalar. Delegatsiyanın sostavında bik kızık kişiler var. Penzadan da, Kemirova'dan da hem başka. Ertege biz bik motor söyleşu birinci tapkır bizden konferansiyada vakit yetecek. Çünkü biz konferansiyada halkka 5 minut bire turarız. Bizge 12-13 minut turu kile. 3 saatte seksiyalar işli. Her kişi sözünü aytıp kaytacak. Приглашаем всех на наше мероприятие. Вот считаю, что мы так все это подробно сегодня изложили, что все, кто приедут, они, наверное, будут иметь возможность, как раз это только вот у нас, это вторая конференция, она, будем так говорить, начало пути. И я думаю, все, кто туда придут, кто там будет на этой конференции, они, конечно же, прикоснутся к чему-то такому, наверное, святому, большому. Поэтому я думаю, что время, которое будут наши гости на конференции, они о нем потом будут вспоминать и говорить, что они вот стояли у истоков этого. Спасибо. Спасибо, бик зур рахмат. Agar da üstlemeler bulmasa, Sorular var mı? sorular bulmadı. Но мен мүмкіншілік болғанда һәр вакыт татар информға һәм интернетқа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки кайда ана бармадык, менә татар безнең конгресс аркылы һәм төбәкчеләрнең форумнарында сезнең һәр вакыт фотографларыгыз, операторларыгыз катнаша, һәр вакыт сугышы бетәләр дискуссияга мин барам дип һәм корреспондент менә безнең иптәш үзе дә катнашты, Свердловскийга безнең белән барып кайтты вакытында. Һәр теге тапкыр бик матур гына 9 декабрьдә булганда Татар информның язучы ханым бик матур статьяларын без аны һәр берсендә һәм Казанский ведомостьдан да статьяларны без аны бастырабыз приложение итеп безнең җыентыкка. Сораулар бармы? Бик зур рахмат. Демәк, Айгөл, сен әйтә торган сүз калмадымы? Безнең бераз вакыт бар, поэтому мин җыйнап торыйм. конференция tamam. Ha? Tamamlayız. Булдымы? Ярый, рәхмәт да. İştelikli buldu, rahmat.